Siz benim ismim Gülnaz Səfərova, siz men tapşırığını qarayısınız. Model parametrları. Uzun boylu, yabıq gövdəli qızlarını başınızdan çıxarıb taşlayınız. Özünə nişik var, şulay qabul etə bilirgə, həm yaratırğa, öyrənirgə kerak. Tulu gövdəli olub da, matur həm zəvqlı kiyinib yürürgə, ixtibar üzərində bulurğa mümkün. Nişik ikənligini biz sizə bugün Landish misalında göstəririz, isbatlarımız. Нигматуллина Landish Фәниз кызы 1993 елның 4 ноябрендә Кайбыш районы Бурындык авылында туып үскән. Казан Федераль университетында татар теле, әдәбияты һәм инглиз теле белгечлегенә укыган. Башта Казанның 179-нчы мәктәбендә татар теле укытучысы булып эшләгән, хәзер 112-нче мәктәптә инглиз теле укыта. Гаилә хәле кияүдә түгел, хылкы бик йомшак, бөтен нәрсәне күңеленә якын алучан. Landish кечкенәдән җырларга, сәхнәләрдә чыгыш ясарга ярата. Сәлам, Landish. Сәлам. Ничек хәлләр синең? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Landish, әле безнең кичәгенә Төркиядән кайтып төшкән. Аллаһка шөкер. Безнең салкынга, җилгә. Бик салкын белән каршы алды шул Казан. Куркаттыңмы без сине? Бераз генә. Ничек яллар иттең? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Кайтасым да килмәде Гөлназ. Шундый рәхәт анда Төркиядә. Landish, мин сиңа карыйм да, менә хәзер булай карадым, тегеләй карадым. Но син гомумән тулы гәүдәле түгел. Әзгенә. Әзгенә бераз бар инде. Шушы күкрәгеңнең зур булу аркасында сиңа зуррак үлчәмле киемнәр алырга туры килә инде. Бик авыр кибеттә кием сайлау бик авыр. Хәзер без шоурумнар күп. Шоурумнарда размерлар бик кичкенә. 48-гә кадәр генә. Әсенчә никәсен? Миңа 52 кирәк. Ярар, киемнәр белән комплекслар турында сирәк сөйләшик әле. Менә моның аркасында Landish'да ниндидер комплекслар бар, ниндидер проблема? Минем шул зур күкрәкләр аркасында гына комплекслар булырга мөмкин. Чөнки зур күкрәк телейме? Операцияләргә бара, ясата, пластика. Белмим менә никтер. Мин бәлки минем эшем белән бәйледер. Чөнки мәктәптә эшләгәнгә күрә һаман ябынып йөрергә кирәк. Ашык киемнәр кия алмыйм мин үзем. Мин үземнең натурым шундай. Бәлки тәрбиядән киләдер. Ну, мәктәптә булып декольте белән йөреп тә булмый инде. Һәм мин йөри дә алмыйм алай декольте белән. Әгәр дә декольте кисәң дә инде ниндидер кыек күзләр күрәм мин үземдә. Бәлки сокланып карыйлардыр, бәлки теге кызык карыйлардыр. Хатын-кызлар карыйлардыр кыек күзләр белән, теге ашкан бу диебме? Аша алмый торганнар шулай карыйлардыр бәлки, белмим. Иратлар ничек карый? Барыбер комплиментлар бардыр бит. Комплиментлар бик күп, ләкин миңа ул комплиментларны кабул итәргә авыр. Никтер. Менә мин шуны үземне кабул итә алмыйм ахрысы. Деловой киенәсем килә минем. Һәм ул киемнәрне сайлап алу минем өчен авыр. Чөнки мин үзем яратам күлмәкләр киергә. Шалбарлар бик күп киергә яратмыйм мин. Джинсылар киемим дисәң дә була. Һәм әгәр дә күлмәкләр ала башласаң, мәсәлән, блузкалы тимәле күлмәкләр алам, алар миңа ярамый. Мин аларны бик киесем килсә дә. Һәм киемнәр сайлау минем өчен бик авыр. Синең теләкләреңне без истә тотарбыз. Чәчкә килгәндә мин күрәм чәч буялган. Чәч буялган һәм минем чолкыны алып атасым килә. Синең гел, менә син безгә фотолар җибәрдең, мин аны карап чыктым, редакторлар миңа күрсәтте. Бөтен җирдә чолкы белән. Чөнки әгәр дә мин чолкыны алып атсам, мин алыгаячакмын. Ә минем алыгаячым килмәй. Минем маңгай ачыла һәм минем йөзем шундук алыгая. Юкмы? Мин үземә шулай тоела. Нишле син түсең алыгайта сине? Чәчтесе алыгайта. Юк, фотолардан узганда караңгырак күренәдер, яни. Монда ул ничектер өчен барлыкта күпкә яхшырак. Ә шешемнәрем сугытып карарга хәзер карыйга нәрсә эшләтеп буламы да? Минемчә бу чолка синең битеңне менә булай иттереп тагы да кыса да булай иттерәме? Һәм бит монда түгәрәк кәйләнә. Менә бу чәчем тузгытып куйсаң, көндәлек тормышта ничек йөрисең чәчем тузгытып җыеп? Юк, мин чәчне гомумән дә туздырырга ярамыйм. Яратмыйм, бары тик менә театрларга, концертларга, дискотекаларга йөргәндә генә туздырам. Ә булай эштә минем гел җыелган. Мине туздырган чәч белән бик ни күрәләр, рәт күрәләр. Landish, син сикмле син аралашуың белән аласың икән. Әйе, аралашуың белән укытучы кеше бары бер дә сөйләшә ала, уртак тел таба ала инде. Менә чәчне үзгәртергә кирәк дип саныйм мин. Күлмәкне тагын карарбыз, фотога төшерербез, әйме? Һәм фотолардан караганда, әгәр дә фотолардан карап, фотоларда матур төшә мин ансы үзе, ләкин менә миңа да күлмәкләр ошамады. Да. Алар ничектер тиздән һәм алар шакмаклы. Мин озын күлмәкләр алам гел. Нигә алыйдыр, мин кыска күлмәк ала алмыйм. Тиздән яки бер фото бар иде. Көрән төстәге күлмәк сине тиздән иде ул. Менә шул. Тиздән истәрәк булса, берәү генә алыйм сине. Гардеробыңда. Тиздән истәрәк булса, мин уже бераз комплексовать итә башлыйм. Атрал күрсәтә аякларын.
Bizlar aytamiz birgalab e'tibor etamiz. Ular tup turig'ina bos, hozir qaraymiz. Bu kulmak menga o'sha aning tusi motor. O shunday barxit deymi bet. Lekin esingda qoldir barxitay bir azroq tozartib ko'rsatam. Birazgina. Birazgina. Nima ul shunday shoqti shuma barxit deb aytdingmi? Bundan yobiq endi. Bundan yobiq. Ko'rib turam, ham meni sindirish ishlagansan, mana bu aksessuar bilan sen mo'yiningni uzunaytgansan. Ko'rasizmi, jamoat? Mana bu aksessuar bilan mo'yin uzunaygan. Uzunlig'ina kelganda kulmak ozgina midi uzunlikda bo'lsa, ya'ni mana 10 sm uzunroq bo'lsa, u shulay uzunaytib ko'rsatashak. Bu mana bu hatto mana bunday uzunlik mening gavdamda qisqartadi, kisa. Yarayolmdan bunday tugul. Bunday bo'lsa, o'ylayman, qimmat tashlar edi. No, sen o'ng'aylik uchun kelgansandir deb o'ylayman endi. Mana meniki bo'lgan, mana yo'q, bizning kun davomida bora ham joyli bo'lirga tesh. Ustundan narsadan bo'lsa keldingmi kulmakdan? Mening koftasidan. Kofta. Ул тагын трикотаж. Ул тагын зурайтып. Менә монда әгәрдә син классик пиджак киеп куйсаң, каеш белән буып куйсаң, ул шундый теге катлы стиль килеп чыгыр иде. Ләкин ул менә шундый стиль истәри сиңа. Mesela гади генә түгел. Менә бу күлмәк өстеннән әгәр дә кофта киеп куйса, гади генә була. Пиджак һәм каеш истәсәк, ул инде катлаулырак стиль була, кызыклырак стиль була шундый. Буларны стилист өйрәтер хәзер, име, шеш буенча шешне үзгәртергә кирәк дип уйлыйм. Ямсыз булганга түгел, кайбер кеше килә бездә катастрофа менә карыйсың шешне. Сез бу шеш белән ничек йөрдегез диясе килә. Монда андай очрак түгел. Монда теге җиңелрәк очрак, шуңа үзгәртү җиңелрәк булачак, ләкин барыбер үзгәртергә кирәк. Ярар, мин әзер. Молодец, Ландыш. Шундый мен ландышын. Да. Демек, ландышны үзгәртергә дип без матурлык салонына юл тотабыз, безнең арттан күзәтеп тора аласыз. Бу мин тапшыру яңа гасыр телеканалында. Киттек. Hozirgi vaqtda biz Diamond Style matурлык үзәгендә һәм барлык үзгәреш этаплары биредә узачак. Безне Шеш Хавас Илназ Кадыров көтә. Илназ, монда күңел ачып ятасың әле? Хыялланып утырадыр әле мен. Кайчан кирләр инде дип. Шеш Хавас Илназ Кадыров Ландыш таныш бул. Сәмсез. Рәхим итеп утыр. Кирегез, утырыгыз. Утыр. Бик мөлаем, бик сөйкемле һәм барысы да бара кебек. Ну, баруын бара инде, менә бу аның чолкысы гына, име? Нәрсә дип әйтим, аның шуң кадәр гадиләштерә, име? Чолка һәр вакыт гадилек истә инде. Теге бала чага кебегрәк күренә. Ну, алып килешме шулай гына кара. Әйдә күрсәтик әле камерага. Менә булай алганнан соң чолканы килешеп бетми. Нәрсәсе шамсың? Миңамы? Сен гомән яратасың чолканы күтәреп куярга. Юк, йөз түгәрәкләнә. Илназны нәрсә эшләтергә бу чолканы? Аны калдырырга ярамы? Алырга, кырыга алырга дисеңме менә булай? Ну, без аны инде... Кырыга алсаң, кире төшереп куячак бит аннан соң. Юк, анысы инде аның үз эше инде. Без аңа күрсәтербез ничек була һәм ничек эшләргә кирәк. Уланы гадәттә үзе көндәлектә куллана алачак. Үзе ясый алачак. Шешнең бер 5 сантиметрын, хәтта 10 сантиметрын алып атырган мөмкиндер дип уйлыйм. Монда булай сергәм ким. Чөнки беләсең, уланы җыеп кына йөрим ди. Ул арка җыя да куя инде аны, укучылар кебек. Әгәр дә без аңа ниндидер укладкага сыйдырган менә озынлык сайласак, мәсәлән, менә мондыйрак озынлык. Ул шулай аның муены озынрак булып күренәчәк, шеше тузгып торганда, име? Һәм кызыклырак образ булачак. Шешегез кипкән коры менә кул белән тутуга ниндидер теге саламны хәтерләтәме? Ләкин төсе булай матур, үзенең шундый теге кара кушкыл, шундый шоколад. Мен сезнең теге әзрәк балачага булып күренүегез, ул бер караганда дөрес тә, балаларга теге якын килү, алар белән уртаклык. Балалар белән эшләгәндә башкача булмый. Янсы бик дөрес. Янсы бик дөрес. Ләкин теге балалар шуңа күрә ниндидер балалыйлар.
ниндидер матур төсләр, күп төсләр өстәп җибәрү ул сезгә тагында ничектер иҗадыйлык өстәп җибәрәчәк. Ниндидер шаянлык, шундыймы теге менә бу күңел күтәренкелеге, җиңеллек өстәячәк һәм менә бу төсләр уйнавы ул һәрвакытны кешеләрне яшьрәк күрсәтә. Димәк, булды, эшкә тотындык. Илназ һәрбер этапны комментарийлар биреп сезгә аңлата барыр. Мин китеп торам инде. 1-2-3 сәгатьтән соң очрашабыз. Хөрмәтле дуслар, менә чәчләрне агартканда һәм дә фольга белән эш иткәндә аның үзенә күрә нечкәлекләре бар. Менә чәчләрне алабыз да фольгага урнаштырабыз һәм аңа порошок сылыйбыз. Сылаган вакытта һәрбер чәч бөртегенә үтеп керәрлек итеп сыларга кирәк. Чөнки өстән генә сыласаң, буясаң, һәрбер чәч буялмый кала. Ул теге топлар белән бик ямсыз нәтиҗә бирергә мөмкин. Аннан соң чәчләрне фольгага урнаштырып, аларны каплап куйгач, кысырга, куллар белән басып чыгарга кирәк. Чөнки фольга белән чәчләр арасында бер нинди дә теге бушлык калырга тиеш түгел. Чөнки һава кирип торса, без инде тиешле нәтиҗәгә ирешә алмаячакбыз. Һәм фольганы ачып, biz инде баштагы чәчләрне, мәсәлән, менә без монда башта буяган чәчләрне менә күрәбез. Иң әүвәл буй башлаган чәчләрне, менә алар безнең инде саргылт төскә керде, төсе юыла башлады. Аларны да шулай ук алып, фольгадан алып, массажлап чыгабыз. Әлеге алым чәчләрне тагын да яхшырак чистартырга ярдәм бирә. Үзегез карагыз, күзәтегез. Ландыш безнең тапшыруга купальнигын да алып килгән иде. Ни өчен дисезме? Шарко душына керер өчен. Шарко душы гәүдәне ябыктыра торган процедураларның берсе булып санала. Кайнар һәм салкын су агымын сиптереп, массаж ясау ярдәмендә кан йөреше, кан тамырлары эшчәнлеге яхшыра. Мондый контраст душ артрит, артроз, ревматизмнарны дәвалый. Стресс, депрессиядан, целлюлиттан котылырга ярдәм итә. Мондый процедурадан соң тән кызыша һәм энергия өстәлә. Ландышка без перламутрлы база сайладык, чөнки аның битен тигез күрсәтергә кирәк. Төсле коррекция ярдәмендә ландышның битнең кимчелекләрен яшерәбез. Ландышның шундый матур кыңгыр төстәге күзләр, аларны тагын да ягымлырак ясар өчен менә мондый төстәге теннәр сайлыйбыз һәм smoky eyes формасын ясыйбыз. Безнең күзләребез якты булганга күрә, без иреннәргә төссез помада сөртәбез, аларның кырларына бераз караңгырак карандаш белән яннарын ясыйбыз, шулай итеп безнең иреннәребез тагын да тулырак күренер.
Biz işimizde matır hem 4-nji matırını kızgıge taba eğlendirge əzir. Biz bundan bir altın ortalık tabırga tırıştık. Çolkunu da alıp kuymasqa kerek idi. Lakin çolku da bir katı gadileştiredir yılandışına. Şu an kremden nersedir uylap çıkardık, tıglaydık, şeşini bulaydık. Şeşinin tüsü de özgerdi. Kamera əli sizge yakından kilip de kursatib alır biz. Hazır kalandış ayda bir labız. Landış? Minusum bu. Şunlap da şimdi reaksiya. Ben onu halde bulur diye oylamagan idim. Tukta. Şeşin uzunluğu şəbi mi? Tupturu şeşler. Yalandan idim onu şeşler turunda. Tupturu şeş. Tüsün qara sinanın İlnaz. Şimdi zotlu, boy tüs yasagan İlnaz. Obo. Siz benim yüreğimi sikruğunu hisseniz. Bunu zinhar için üstür. Hazır sen bunu üstürge kerek. Üstürüp mene bu yakka əli olmaya şey düşüp tursa, üstürüp mene bulayttırıp, mi? Sen bütünlüğe ikinci obrazda bulaşaksın. Landaş, әлеге чолканы теге тулысы белән үстермәсәгез дә булаймы? Менә шушы бит яңакларына кадәр үстереп, шул формада сакларга, шул узунлыкта сакларга мөмкин. Şep. Benim başka sözüm yok. Sen aşıyor mu? Bir ışın. Bu tüs, uzunluk, mayka barısı birge tulu obrazını formalaştırıp nindidir zotlu kız barlıkka keldi. Менә теге аның төсе дә әллә ни артык кычкырып тормыймы? Сезнең тән төсегезгә шуныга туры килеп тора, ул сезнең тән төсең кабатлы кебек, ул шуңа тәңгәл килеп тора, ләкин аны менә якыннан карасаң, ул шундый катлаулы, бай, затлы. Үземне мактыйм, үз эшемне. Үзеңне мактамасаң, башкалар мактамас, Гөлназ бигрәк тә мактамый. Мен яратам инде Илназны. Илназ молодец инде ул. Илназ да молодец. Диләре дә молодец. Мен безнең команда молодец һәм böyle тулы команда түгел. Тагын бер әгъзабыз, стилист Лилия безне кибеттә көтеп тора һәм ул образлар әзерләгән. Шакыр әйдәгез, дуслар. Җыелыйк та. Сен 1 минут вакыт бирәбез әле, карый аласың. Җыелыйк та китек әйдәгез. Китик. Стиле киім киіп қойып қына ябығыра көрініп болмайыншақ. Юқ әлбәтті. Ләкин, көрсетірге тілемеген жетірсіз яқларыны ешіріп, үстінліклі яқларыны кересінше бірінші планға шығарып көрсетірге мүмкін. Нешік ми? Қазір үйретірбіз. Әйдәгіз, стилистіміз янына. Күп кенә хатын кызларыбыз нинди костюмнар алырга икәнен аңлап бетермиләр. Шуңа күрә минем сезгә бүген үземнең киңәшләремне биреп китәсем килә. Тулы гәүдәле хатын кызларга ничек булышырга буласың? Әлбәттә, инде ул ачык төсләр турында гына сүз бармы монда? Әлбәттә, инде ул безнең ниндидер күлмәкләр кигәндә ничек кенә кулымны ябу микән, ничек кенә иске ягымны әзгенә кичерейтеп күрсәтим икән дигән сораулар туа. Шуңа күрә мин сезгә кичкенә лайфхаклар турында сөйләп китәсем килә. Мәсәлән, шушындай ак күлмәк. Бу күлмәк бик гади, ул бик затлы, аның җиңнәре юк. Шуңа күрә күп кенә хатын кызлар әлбәттә куркып калалар. Беренчедән, мине ак күлмәк зурайтып, тазартып күрсәтә. Икенчедән, мин кулларымны һәр вакыт ябам дип әйтәләр. Әйтеп китәсем килә, ак төс бер кашында зурайтмый. Зурайта безне кирәк булмаган килограммнар. Шушындый күлмәкне ничек иттереп, матур иттереп кешегә күрсәтергә буласың. Әлбәттә, инде иске яктан шушындый киндер токымалардан тегелгән озын җиңле күлмәкләр ярдәмендә. Менә шушы накидка дип атыйбыз инде, шушы күлмәкне без аны жакет урынына да, аны накидка урынына да яисә инде айрым күлмәк урынына да кия алабыз. Бу очракта шушы күлмәкне бу ак төстәге күлмәк өстеннән кигәндә аякка без аппак кеды яки кроссовкалар яисә инде туфли, босоножки кебек аяк киемнәрендә кия алабыз. Ә менә мондый җылырак костюмнарга килгәндә, мин сезгә костюмнарның, жакетларның озынлыгына игътибар итәргә киңәш итәр идем. Бу очракта без ак күлмәк өстенә, күлмәк безнең оригинал капюшонлы күлмәк. Бу образны мин спортчик дип атай алам. Күлмәк өстенә киертте менә шушындый жакетны. Бу инде тагын да креативлык өстәп җибәрә, тагын да ниндидер яшьләрчә билге өстәп җибәрә дип әйтер идем. Шалбарның озынлыгына игътибар итәргә киңәш итәм сезгә. Ул безнең балтырны әз генә ачып тота һәм ул безгә
матур аяк киемнәренең бөтен матурлыгын күрсәтергә дә ярдәм итә. Бу костюмны әлбәттә инде без зәңгәр су киемнәр белән, водолазкалар белән, футболкалар белән һәм башка блузкалар белән кия алабыз. Ләкин акцент турында онытмагыз. Монда инде бик авыр булган тукымалар туры килми, чөнки безнең костюмның бөтен матурлыгын күрсәтәсебез килә. Әгәр дә сез эшки якка ниндидер шигелгән, үрелгән шундый тукымалар куллансагыз, монда акцент бөтенләй икенче әйбергә, ул эшке якта булган футболкага яки күлмәккә төшәчәк. Безнең шушы костюмны күрсәтәсебез килә. Шулай ук шушындай соры төстә булган ачык матур костюмнарга да игътибар итсәгез иде. Тукымасыннан курыкмагыз, бик тә йомшак, тәнгә рәхәт, шундый матур, йомшак, ачык төсләрдән тегелгән костюм. Бу костюм җәй буе киергә, кроссовкалар, босоножкалар белән хәтта инде рестораннарга да киергә бик тә матур образ булып тора. Ландышның беренче образы көндәлек тормышта кия торган костюм. Соры төс аны ачып җибәрә. Үзешне күренә, ул аны ылгайтмый, аның гәүдәсе бик тә нәфис һәм матур төс булып күренә. Мондый аксыл төстәге киемнәр алар безне зурайтып күрсәтә дигән сүз дөрес түгел. Нинди генә кием булса да, нинди генә фигура булса да, аны иң матур төсләрдә, иң матур яклардан күрсәтеп була. Дуслар, biz sizning esingizga tushiramiz. Bizga har tilagan kishi kela oladi. Masalan, bugungi geroinya Qo'ybosh rayoni Burunduq ovulidan, ham hozir u Qozonda yashaydi, ham uni qarshi olirga deb topshiruvga eng yaqinlari keldi. Bir tug'an inisi Yamin. Aysin, sening isming nechuk? Sirin. Sirin, Ayamin. Sirin ham ikki tug'an singlisimi? Go'zal. Landash, ayda kuttirmik qizlarni, yigitlarni Sheikh Rahim et. Şef. Dikçidir. Әлі мен иелешкенге миллионды кардинал өзгеріш бар кебек тойылмый. Менә нәрсә? Bu benim apavdu yaxırı. Нәрсәсе күбрәк эше? Прическалары, киінуі. Икенче төрлеме? Да. Başka türlü. İyi. Яңа бик килешә. Ландыш очень красивая. Ты сильно изменилась. Прическа тебе очень идет. Наконец-то эта челка. Бу образ аңа шалбар булса да, уланышынан да ниндер ак фәрештә кебек күрсәтә. Ул аңа ниндидер женственный дип әйтим инде образ ясап тора, нәфислек өстә. Ак төстән бик күп кеше куркашлар бит. Ак төстән бөтенесе куркалар, ләкин монда Ландышны ак төс бер дә куркытырга тиеш түгел, чөнки ул шуннан да аны тагын да тизрәк, тагын да сынлырак итеп күрсәтә. Бик матур. Ландышның сынды нәфис, затлы образ, анарга макияж шунда килешә. Ландыш кемдә бизәнегез? Сезнең күзләрегез шундый матур. Ландыш инде ул безнең шундый күркәм, минем менә татар халкының зыялы кызларының берсе. Без бүген инде көн дәвамында сезнең белән эшләүдән ләззәт алдык. Сезгә инде алга таба да, алдагы тормышыгызда да безнең халыкның күркәм балаларын күркәм кешеләр итеп, зыялылар, чын шәхесләр итеп тәрбияләргә насип булсын, һәм сез алар өчен үрнәк булсагыз иде. Мин. Менә шулай. Һәм кибетләргә мөрәҗәгать итәсебез киләме? Зур сәүдә үзәкләренә мөрәҗәгать итәсебез килә. Fashion индустрия тулырак гәүдәле хатын-кызларны читкә калдыра. Ни өчен шулай? Ни өчен сез аларга шакмак күлмәкләр тегәсез? Менә бит матур итеп киенеп була. Без бүген махсус менә Цумга алып килеп, Айдюферл кибетендә тулы образ барлыкка китердек. Һәм шундый тулы гәүдәне дә шундый матур итеп күрсәттек. Бер дә тулы дип әйтеп булмыймы? Шундый матур, нәфис җыйнак. Шакыр. Менә сиңа чәчәкләр. Сирен бир чәчәкләрне. Икегез дә акта. Мин программасына бик зур рәхмәтлемен. Мин килгәндә булай ук кардинал үзгәрмен дип уйламаган идем. Мине бары тик яхшы якка гына үзгәрткән. Һәр берегезгә дә зур рәхмәт.
Мен сені яратам. Шунда елешіп бітеміз біз героиняларға, еймі? Біз сізге де батырау кедесі келе. Достар, мен Гүлназ Сәфәрова һәм шын профессионаллар командасы Илназ, Лилия, Диләрә, біз сіздің білән сау болашабыз. Келесі ұшырашуларға қадым. Исән сау. Исән сау болайық. Келесі атна тапшыруында төп герой Ират. Ульянда туып, қазіргі вақытта Қазанда яшаучы Исхақ. Біз аңа супер прическа сайладық. Шәшін бүтінлей қырып атты. Ол өзінің пляж қалуын нишек кешірді де, аны қаршы алырға келген хатынына нәрсе ашамады. Бұлар барысы да Шираттағы тапшыруда. Қарамай қалмағыз. Бұл мен тапшыруы Яңа ғасыр телеканалында. Мен Гүлназ Сәфәрова білән.